Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Әлхәмдүлилләһ. Әлхәмдүлилләһи лләзи һәдәнә лил имани вәл ислам вә җәаләни мин уммәти Мухәммәдин алейһиссалату вәссәлам вә фәддәлә яумәл җумуа галә саирил әйям вәссалату вәссәламу галә расулихи вә хәбибихи Мухәммәдин лләзи бәлләгәр рисалә вә әддәл әманә вә насаһа лил уммә вә җаһәдә филлаһи хакка җиһадихи хәтта атаһул якыйн وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به فعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معها القرآن الكريم فنالوا سعادة دنياهم وأخراهم وكانوا من المتقين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد Безне иманга һәм исламга һидаят кылган, безнең калебләребезне иман нуры белән нурландырган һәм безне ислам нигъмәте белән нигъмәтләндергән һәм Хак Хәбибе илчесе, сөеклеләрнең сөеклесе, хөрмәтлеләрнең хөрмәтлесе Расул Әкрам Мухәммәд Мустафа салләллаһу алейһи вә сәлләмнең өммәтеннән кылган һәм җомга көнен башка көннәргә карата фазыйләтле, өстен иткән Раббыбыз Аллаһга хәмду сәналарыбыз, һәр күркәм мактау, олуглауларыбыз булсын. Аллаһы Тәгалә каршында нубуват, рисаләт, пәйгамбәрлек, илчелек вазифаларын, хезмәтләрен үтәгән, олы дин аманәтләрен тапшырган, өммәтенең дөньяда, ахирәттә бәхетле, сәгадәтле булуларына нәсыйхәттә, үгеттә булган һәм аңа үлем ирешкәнгә кадәр Аллаһ юлында чын көрәшүләр белән көрәшкән Аллаһ Раббыбызның сүзе өстен булсын өчен литәккүнү кәлимәтуллаһиәл улья. Калебләребезнең табибе, җаннарыбызның шатлыгы, күзләребезнең нуры, башларыбызның таҗы, кыямәт көнендә олы шафаатчыбыз Расул Әкрам Мухәммәд Мустафа салләллаһу алейһи вә сәлләм хәзрәтләренә хәер дуа сәламләребез, өммәтен кигән күңелләребездән туктаусыз салават-и шәрифәләребез ирешсен. Шулай ук аңа иман китергән, ышанган, аны куәтләндергән, аңа ярдәм иткән һәм җиңел, авыр сәгатьләрдә аның белән бергә булган һәм аңа Раббысы тарафыннан якты нур итеп иңдерелгән Коръәнгә ияргән, Аллаһ Раббыбызның кушканын үтәп, тыйганыннан тыелган, Раббыларына тәкъвалык кылган, Аллаһның дусты булып яшәгән һәм дөнья-ахирәтнең бәхет-сәгадәтенә ирешкән сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд Мостафа салләллаһу алейһи вә сәлләм хәзрәтләренең әһл-бәйтларына, өй әһелләренә, асхабул кирам хәзрәтләренә, барча хөрмәтле сахабаларына һәм ихсан белән һәртөрле изгелектә шушы мөбарәк затларга Ияргән бәндәләргә дә хәер-дуаларыбыз, иң изге теләкләребез ирешсен. Шәһадәт, гуаһлык, таныклык кылам, Аллаһдан башка иләһ юк, мәгъбуд бил-хак юк, ибадәткә хаклы, тиешле, дөрес иләһ юк. Раббыбыз бар, Раббыбыз бер, Аның шәрике, охшашы, мисалы, тиңдәше юк. Һәм шәһадәт, гуаһлык, таныклык кылам, тәхкыйк, чынлыкта, дөреслектә, Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм ул Аллаһ Раббыбызның колы, бәндәсе, расуле, илчесе икәнлегенә. Аңа янәдән дә Раббыбыз Аллаһның хәер-дуасы һәм сәламе булсын. И Аллаһның коллары, и Аллаһны бәндәләре! Әүвәлән үземне һәм сезне тәкъвалык белән васыять кылам. Аллаһның кушканын үтәп, тыйганыннан тыелырга өндимен. Аллаһы Тәгаләгә тәкъвалык кылыгыз, итаать кылыгыз, буйсыныгыз. Дөреслектә Аллаһы Тәгалә үзенә тәкъвалык кылучылар һәм ихсан изгелек итүчеләр белән бергәдер. Һәм Мөбарәк китабында әйтә, Я әйюһәлләзина амәну иттакуллаһа хакка тукатих вә ла тамутунна илля вә антум муслимун. Иман китергән бәндәләр, Аллаһ Раббыгызга чын тәкъвалык кылу белән тәкъвалык кылыгыз һәм үлә күрмәгез, җан тәслим кылмагыз, бу дөньядан аерылмагыз мөселман булмыйнча. Аллаһ Раббыбызның бу нидасы безнең иманлы булуыбызны шаһадәт, гуаһлык, таныклык кыла. Һәм бу аяти кәримәдә Аллаһның хитабыннан, мораҗиатыннан, нидасыннан соң, өндәвеннән соң Аллаһның бер фәрманы, әмере, боерыгы я тыюы бар. Аллаһ Раббыбыз тәкъвалык белән безне боера. Ә нәрсә ул була тәкъвалык? Менә Күп мәгъналар бар. Бер мәгънаны, бер бәянны, бер аңлатманы бу мөбарәк җомга көнне сезнең игътибарыгызга тәкъдим итмәкче булабыз. Аллаһ Раббул Иззәнең илчесе Мухәммәд алейһиссәламнең туганы, кияве, Хуляфа ар-Рашидин Мәһдиинләрнең Аллаһның һидаятендә тугрылыклы булган халифәләрнең дүртенчесе, тәртип буенча санасак, Али кәррамаллаһу ваҗһәһү әйтә, Әт-тәкъва һиял хауфу минәл җәлил, тәкъвалык, олуг, бөек булган Аллаһдан курку. Вәл амәлү бин тәнзил, Аллаһ Раббул Иззә иңдергән нәрсә белән гамәл кылу. Аллаһы Тәгалә нәрсә безгә иңдерде? Китабы Коръән Кәрим. Шәһру Рамадан әлләзи унзилә фихил Коръән һудәл линнаси вә бәйинати минәл һуда вәл фуркан. Ул Рамазан ае шундый мөбарәк ай, ул айда Аллаһның китабы Коръән Кәрим иңдерелде. Кешеләрне һидаят кыла, тугры юлга күндерә сала. Һәм шушы һидаят юлын, тугры юлны, дөрес юлны аңлатучы һәм хак белән батылны, дөреслек белән ялганны, хәләл белән харамны аеручы фуркандыр. Шуның белән гамәл кылу. Вә рида бил калил, азга риза булу. Әлбәттә, дөнья нигъмәтләренә карата. Аз җитми, аз җитми, ыңранып, сыңранып йөрү иманлы кешенең сыйфаты түгел. Сөекле пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтә, Имам Тирмизинең Сүнән китабында бу хадис шәрифнең бер өзеге, Әйтә, Варда бима касамаллаһу ләкә тәкун әгънән-нәс. Аллаһы Тәгалә сиңа кыйсмәт иткән, өлеш итеп чыгарган, биргән нәрсәгә разый бул, иң бай адәмләрдән хисапланырсың. Һәм соңгы сүзе хәзрәти Али радыяллаһу анһу әйтә, Вә исти'даду ли яумир рахил, рихләт көненә, күченү көненә хәзерләнү, ул мәүт, үлем була. Кеше әзер булырга тиеш. Чөнки бу дөнья имтихан дәресханәсе. Әд-дөнья мәзратул ахирә, дөнья ул ахирәтнең игенлеге. Һәм сөекле пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтә, Әксиру, әксиру зикра һазимил ләззат, дөнья ләззәтләрен җимерә торган, ваткалый торган, харап кыла торган нәрсәне, үлемне еш кына исегезгә төшерегез. Әгәр дә тәфәккүрүл мәүт, тәзкиратул мәүт, үлем хакында уйлау, фикерләү, искә төшерү, хәтерләү булмаса, инсанның калебе, кешенең күңеле каралып китә. Шуның өчен, йөрәкләребезне пакьлар өчен, кеше ахирәтне тиеш искә төшерергә. Сөекле пәйгамбәребез алейһиссәлам Хандак сугышында авыр хәлдә иде асхабул кирамлар. Пәйгамбәребез дә авыр хәлдә иде, ачлык иде. Сахабалар бер ташны бәйләсәләр, сөекле пәйгамбәребез мөбарәк карынына ике ташны бәйли иде, ачлык хисләрен туктатыр өчен, киметер өчен, азайтыр өчен. Сөекле пәйгамбәребезне чакырдылар Хандакны казыган вакытта. Сәлман үл-Фәрисинең бу бер хәрби тәкъдиме фикере булды. Чөнки бу яктан тәҗрибәле инсан иде. Фарисиларның бу гадәтләре. Пәйгамбәребезне чакырдылар, бер кая, бер таш иде. Сөекле пәйгамбәребез төште, кулына алды аләтне, коралны, Аллаһ исеме белән сукты, тузанга әйләндерде һәм әйтте, ачлык иде, дошманнар ни өчен тупландылар? Ягъни Мәдинәдә яшәгән әһел иман, әһел исламны Мухаммад алейһиссәламнең иярченнәрен һәлак итәр өчен. Куркыныч ай иде, караңгы болытлар йөри иде. Сөекле пәйгамбәребезнең тарафдарлары өстендә. Һәм сөекле пәйгамбәребез нәрсә әйтте? Шунда авыр мизгелләрдә. Иннәл айш, иннәл айша айшул ахирати, я мухаҗирин вәл ансар. И мухаҗирлар белән ансарлар, чын хаят, чын тереклек ул ахирәт. Ахирәт хаяты, ахирәт тереклеге, ахирәт тормышыдыр. Мәккәдә кергән вакытта да пәйгамбәребез галиб җиңүче буларак, фатих буларак керде. Ләкин Түбәнчелек дәрәҗәсендә иде сөекле пәйгамбәребез. Түбәнчелек кыла иде, тәкәбберләнми иде, башын төшергән иде. Хәтта сәҗдә хәлендә әйтсәк тә ярый, дөясендә. Шунда җиңделәр бит, пәйгамбәребез шәһәрне кулга алды. Бу шәһәр мөселманнарның кулына күчте. Ләкин пәйгамбәребез шушы шатлык вакытында да әйтте. Иннәл айша айшул ахирәти я мухаҗирина вал ансар. Чын хаят, чын тормыш, чын тереклек, ул ахирәт тереклеге, и мухаҗирлар белән ансар. Димәк, шатлык вакытында да, авырлык вакытта да кеше ахирәтне онытмаска тиешле. Бу дөнья, бу имтихан ханәс, дәресханәсе дип искә төшерер өчен. Шуның өчен кеше үлемгә тиеш әзер булырга. Дин мобинда булган азиз кардәшләрем, шуннан соң Раббыбыз әйтә, «Ва ла тамутунна илля ва антум муслимун», үлә күрмәгез мусульман булмыйча. Мусульман булып гына яшәү аз. Мусульман булып дөньядан китү дә бу зур ганимәт. Али радыяллаһу анһу хәзрәтләре әйтә, э, Кады Бәйдави тәфсирендә, Иткан тәфсирендә, Шәйхул Ислам Хамиди хәзрәтләренең каләме белән язылган тәфсирендә дә бу сүзләрне без укыдык. Али радыяллаһу анһу әйтә, Тәмаму ни'мәт әл-мауту аләл-ислам. Ни'мәтләрнең тәмам, төгәл, тулы, камил күренеше ул исламда үлүдер. Аллаһ Раббул Изз үзенең дусты булып яшәвебезне нәсыйп әйләсен, әгәр дә әҗәлләребез ирешсә, мусульман булып бу дөньядан китүебезне дә өлешле кылсын. Дин мобинда булган азиз кардәшләрем, бүген безнең Сәйидул Әйям, мөбарәк җомга көнедер. Җумадул Ахир аеның 3 көне 1440 һиҗри ел. Аллаһ Раббул Иззә бу көнне яшәтте икән, бөтен әһел иман, әһел исламга мөбарәк кылсын. Ике җомга арасында булган гөнаһларыбызга бу ибадәтләребез кәффарәт булсын. Тасфиятул кальб, калебләребезне сафландырып, тәзкиятун нәфс, нәфесләребезне пакълап, тәрбиятур рух, рухларыбызны тәрбия кылып һәм сөекле пәйгамбәребезнең гүзәл әхлак сыйфатлары белән Калебләребезне зиннәтләвебезне һәм аның руханиятыннан насыйплы, өлешле булуыбызны Аллаһ Раббул Иззә муяссәр кылсын. Һәм шушы сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд аләйһиссәламнең мөбарәк телләре белән сөйләгән сүзнең сүзне, хадис шәрифне сезнең игътибарыгызга тәкъдим итәбез. Ан Анасин радыяллаһу анһу кал, Кана Абу Талха аксар аль-ансари бил Мәдинәти малан мин нахл, ва кана хаббу амвалихи байруха, ва канат мустакбиля мустакбилатал масджид, ва кана Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям ядхулуха ва яшрабу мин маин фиха тайиб. فإنما نزلت هذه الآية لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون قام أبو طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إن الله تبارك وتعالى يقول لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وإن حب مالي إلي بيرحا وإنها صدقة لله تعالى أرجو برها وذخرها عند الله تعالى فضعها يا رسول الله حيث أراك الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بخ ذلك مال رابح ذلك مال رابح وقد سمعت ما قلت وإني أرى أن تجعلها في الأقربين فقال أبو طلحة أفعل يا رسول الله فقسمها أبو طلحة في أقاربه وبني عمه متفق عليه Анас исемле сахабадан риваять ителә, Аллаһ Тәгалә риза булсын, бу хадис шәриф. Мәдинәдә ансарлар арасында иң күп хөрмәлеге булган Абу Талха иде. Иң сөекле малы да Мәсҗидун Нәбәви сөекле пәйгамбәребезнең мәсҗиде каршысында Бәйруха исемле хөрмә бакчасы иде. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләм бу бакчага кереп, андагы татлы хуш сулардан эчә иде. Анас дәвам итеп әйтте: Сөйгән нәрсәләрдән Аллаһ юлында инфак кылмыйча, өлеш итмичә, бирмичә һичкайчан сез изгелеккә ирешмәссез. Аят-и кәримә иңгәч, Лән тәналул бирра хәтта тунфику мимма тухиббун. Абу Талха хәзрәтләре радыяллаһу анһу Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең каршысына янына килде дә әйтте, И Аллаһның илчесе, Аллаһ Тәгалә сиңа лән таналу бирра хатта тунфику мимма тухиббун, сөйгән нәрсәләрдән Аллаһ юлында инфак кылмыйча, өлеш итмичә, һич изгелеккә качан, һич качан да ирешмәссез сез. Аят җибәрде, индерде. Иң сөйгән малым Бәйруха исемле бакча. Аны Аллаһ ризалыгы өчен садака итәмен. Аллаһтан анын савабын һәм ахирәттә азык булуын телимен. Байруханы Аллаһның сиңа күрсәтәчәге хәлдә куллан, диде. Моның өстенә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Бәхин, ягъни афәрин сиңа, гүзәл, ни хуш, файда китерүче мал менә шушы, файда китерүче мал менә шушы. Мин сине ишеттем, и Абу Талха. Миңа калса, аны кардәшләреңә, туганнарыңа садака итеп бир. Абу Талха әйтте, Шулай эшләрмен, и Аллаһның Расуле. Әйтте һәм бакчаны кардәшләре, туганнары һәм атасының иң ир туганнарының уллары арасында тәкъсим итте, бүлде, өлешләде. Бу хәдис шәрифне имам Бухари хәзрәтләре һәм имам Муслим хәзрәтләре риваять итәләр. Менә Абу Талха хәзрәтләре егетлеге, каты көчле тавышы белән мәшһүр бер сахаба иде. Охуд сугышында күкрәген Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә калкан итүе онытылмаячак, онытылгысыз каһарманлыкларыннан бересе иде. Ягъни сөекле пәйгамбәребезне үтерергә теләделәр, үз тәне белән, үз күкрәге белән сөекле пәйгамбәребезне яклады. Бу хадисның риваять итүчесе, рависы Анас ибн Маликның үги атасы иде. Абу Талханың анасы Анас ибн Маликның, э, Абу Талханың хатыны Анас ибн э, Маликның әнисе булган Умму Сүләйм иман һәм Расулулла саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә булган ишк, мәхәббәте аңлатал, аңлатал, аңлатылмаячак дәрәҗәдә иде. Ягъни өстен иде. Артыклыгы, фазиләте кешеләрне аҗәпләндерерде, хайран калдырырды, шаккаттырырды, камил дәрәҗәдә бер хатын иде. Кыскача, бу гаиләнең һәр әһеле, һәр шәхесе ислам диненең Ислам дине олуглаган, мактаган, өстен иткән, үзәнчелекләргә ия булган һәрбересе бер котып йолдызы кебек, то есть полярный звезда кебек иде. Сөйгән малны Аллаһ юлында сарыф итү, бирү, өлеш итү, борчу егет адәмнең эшедер. Чөнки мал мәхәббәте кешене, кешен үзе, кешене үзен тартып алып, суырып ала, җәлеп итә, алдый. Күп кешегә күрә малны башкасына бирү әлдә иң гүзәлен, иң күп сөйгәнен күздән чыгару, җанның бер өлешен, кисәген, бер парасын бирү кебек авыр. Чөнки мал җанның йомычкасы, бер читедер. Абу Талханың биргәне бу хөрмә бакчасының никадәр кыйммәтле булуын шуннан аңлый алабыз. Сөекле пәйгамбәребезнең аңа Бәйруханы туганнарына, кардәшләренә бирүен васият иткәндә, араларында Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең шәхси шагыйре шаиру Расулиллаһи саллаллаһу алейхи ва сәлләм Хасан ибн Сабит иде. Һәм Коръән Кәримне иң яхшы белгән һәм сахабаларның муаллиме, өйрәтүчесе, укытучысы булып танылган Үбәй ибн Каб та булган туганнары, шул кардәшләренә дә бүлеп бирде. Хасан ибн Сабит үз өлешен соңрак Муавия ибн Аби Суфьян радыяллаһу анһу га 100 мең дирһәмгә көмеш акчага салтты. Ул көннәрдә 5 э, дирһәм бер сарык хакы иде. Шуны әгәр уйласак, фәкать Хасан ибн Сабитнең өлешен 20 мең сарык сатып алырдай кадәр кыйммәтле иде. Менә Абу Талха, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен, ягъни аның җәннәтен һәм җамали шәрифен, мубарак йөзен җәннәттә күрер өчен, Ягъни теләп, сөеп-сөеп малын бирде. Иң сөйгән малын Аллаһ ризалыгы өчен биргән сахабалар арасында хәзрәти Умар радыяллаһу анһуның фазиләтле улы Абдуллаһ ибн Умар иде. Аерым бер урнысы бар, җире бар. Ибн Умар хәзрәтләре бик бай иде. Колларының, җарияләрнең, кәнизәкләрнең, яшь тол хат, кол хатыннарының хисабы юк иде, бихисап иде. Бу җарияләрдән, бу кәнизәкләрдән, яшь кол хатыннардан Думайна исемле бер матур, чибәр кыз иде. Күңеле киткән иде, сөйгән иде. Мәгълүм булганча, җария ул кәнизәк сатып алынган бер төрле мал хәлендә иде. Абдулла ибн Умар, сөйгән нәрсәләрдән Аллаһ юлында инфак кылмыйча, сез изгелеккә һичкайчан ирешмәссез аяти кәримәне хәтерләгәч, Думайнаны дәрхаль, шундук, ягъни Азат итте. Үз малыннан, мөлкәтеннән, сәрвәтеннән чыгарды. Аннан соң аны азатлы колы, азат ителгән колы бөек алим Нафи белән белән никахландырды. Хуләфә Рашидиннәрнең бишенче диеп мәшһүр булган Умар ибн Абдулазиз хәзрәтләре Ягъни капчыклап шикәр алып фәкыйрьләргә тарата торган иде. Аңа шулай эшләгәнгә күрә акча таратырга булмыймы дип сорадылар. Ул да «Э, мин шикәрне бик сөямен. Аның өчен яраткан нәрсәне инфак итәргә телим диде. Димәк, Аллаһ ризалыгын Казанмак өчен малның хәерлесеннән, иң яхшысыннан, кыйммәтлесеннән, кадерлесеннән, асылыннан, ягъни Аллаһ ризалыгы өчен бирү генә Аллаһның ничек әйтергә изгелегенә, ризалыгына ирешергә мөмкин. Динебез зәкят һәм садака бирүчеләрне мотлак бу сыйфатлар сыйфатта булган малны бирерсең дип мәҗбүр итмичә фәкать Алардан, ягъни бирүчеләрдән фидакарьлек көтәдер. Хөрмәтле пәйгамбәребез алейһиссәлам зәкят амилләренә, ягъни зәкят мәэмурларына, зәкят җыелучыларга халыкның иң кыйммәтле малын алмагыз дип боерган. Ләкин бирүчеләргә сөекле пәйгамбәребез ихлас күрсәтергә кызыктыра. Бу хадистан, азиз кардәшләрем, без нәрсә өйрәндек? Нинди хикмәтләр бар? Аллаһ ризалыгы өчен малын бирүче кеше малның иң хәерлесен һәм иң гүзәлен бирергә тиешле. Ягъни баштан иң элек кан кардәшләрен, туганнарын төшенергә, уйларга. Аларны кайгыртырга һәм аларга ярдәм итәргә тиешле. Малның кайсы хәерле эшләргә куллану муафик, мунасиб булуын гыйлем һәм фазыйләт әһелләреннән сорарга. Ягъни пәйгамбәребез хозурына килде, сорады. Менә шуның өчен алимларыбыз бар, мөфти, мөфти бар һәм башка алимлар. Алар хозурына кеше тиеш килергә. Менә Шейх, бу малны кая инфак итием? Чөнки синең тәҗрибәң бар, син дин юлында хезмәт итәсең. Безнең өммәтебезнең кайсы урынына файдалырак, кирәклерәк, бу малны кая инфак кылыйм? Надан кешенең хузурына түгел, фәсәлү әһлә зикри ин кунтум ла та'ламун. Алимлардан сорарга кирәк. Һәм бу эшнең хуш э, күрүен белгән э, Аллаһ малының, ягъни Аллаһ ризалыгы өчен вакыф малның вакыф итүнең ибадәт икәнлеген аңлыйбыз. Һәм бөек изгелектә булган кешеләрнең яхшылыкларын танырга һәм тәкъдир итәргә. Ничек сөекле пәйгамбәребез әйтте бит, бәхин, бәхин, ни гүзәл, ни хуш. И Абу Талха, шуның өчен Аллаһ юлында малларын инфак итәләр безнең мөселман кардәшләребез. Без дә мал аларны бу әмәлләре өчен тәкъдир итәргә тиешле.